Бүген Зәйдә медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бүгенге көндә әлеге тармакта 806 хезмәткәр эшли, шуларның 800-се табиблар. Бәйрәм уңаеннан тантана торксаларда район үзәк дәваханәсенең актлар залында узды. Чарада тиешле санитар таләпләр үтәлде. Анда катнашучыларны район башлыгы Разиф Кәримов тәбрикләде. Заинский муниципальный район был объявлен годом. Районда агымдагы елны сәламәтлек елы дип игълан итүебез урынлы булды. Агымдагы ел үзгә, сез медицина хезмәткәрләренә олы тәҗрибә, тырыш хезмәт белән әлеге катлаулы чорга һөнәри яктан якын килүегезгә рәхмәтлебез. Сәламәт имин булып, алга таба да шулай һөнәрегезгә тугры булыгыз, ди Разиф Кәримов. Аннан тантанада бер төркем хезмәт алынгыларына Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы, район башлыгы, башкарма комитет җитәкчесе мактау грамоталары тапшырылды, хезмәтләре хөрмәтләнде. Тантана район үзешчәннәре чыгышы белән үрелеп барды. Рәзимә Кашапова, Инес Ипатов, Татарстан хәбәрләре.